الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Әлі қойшанғана Рамазан айына кірген едік, ораза тұтқана башлаған едік. Енді Рамазанның енді соңғы күннері де жақынлаша. Бүгін Рамазанның енді 18-і. Қазір енді тағын 2 күннен Рамазанның соңғы 10 күніне кірешекпіз енді. Бұл Рамазанның соңғы 10 күні Пейғамбар саллаллаху қаршында Пейғамбар саллаллаху юлына қарасақ, өткен күнлерге қарағанда ол айырмалы, өзіншәліклі болған. Чөнки Пейғамбар саллаллаху шушы соңғы 10 күнінде ғибадатын Аллахқа якынаюын тағын да арттыра тұрған, һәм ғибадаттың түрлерін тағын да көбәйтә тұрған болған. Моңа дәлил булып тора Айша радиллаһу анһаның инде Пәйгамбер саллаллаху сыйфатлавын, ул Муслим җыентыгында килә торган сахих хадисләрдән инде кана яштахид фи ашри авахир ма ла яштахид фи гайрихи ди. Пәйгамбер саллаллаху ди шушы соңгы 10 көндә ди шуның каты итеп бик каты тырыша иде ди бүтән көннәргә караганда ди. Бу инде төп дәлил булып тора. Пәйгамбер саллаллаху инде тагын да гыйбадәттә шушы изге гамәлләр кылуда инде тагын да каты тырышлык күрсәткән калган көннәргә караганда. Һәм икенче Бухари җыентында килә торган шулай Айша радиллаһу анха Пәйгамбер саллаллаху инде сыйфатлы إذا دخل عشر شد مئزره وأحيا ليلته وأيقظ أهله ди. Әгәр дә 10 көн керсә дә соңгы Рамазанның 10 көненә керәбез икән ди, ул нишләгән? Шушы изарын бәйләгән, ягъни инде хатыннары белән якынлык кылмаган, һәм инде төннәрен торгызган. Ва айқаза ахлаху, һәм шулай гаиләсен уяткан. Төннәрен торгызу дигән сүз, төннәрен йокламыйча инде гыйбадат кыла торган булган. Төне буе йокламыйча гыйбадат кылып чыга торган булган һәм үзе генә гыйбадат кылып калмаган, нишләгән? Гаиләсен дә шуңа өндәгән, шуңа чакырган. Һәм менә бу хадисләрдән күренгәнчә инде без ни файдалар алабыз? Иң беренче инде шушы соңгы 10 көндә безгә тагын да гыйбадәтләребезне арттырырга кирәк. Мәсәлән, Кур'ан укыдык икән, без Кур'анны тагын да күбрәк укый башларга тиешбез. Нәфил намазлар укыдык икән, шул таравих булсын, без тагын да арттырырга тиешбез шушы төнге намазларны. Мәсәлән, монда таравихтан соң инде Харам мәчетендә 20 рәкать таравих укылар, аннары инде витрны укымаячаклар, аңа инде теге шаккатмагыз. Аннары тагын беренче яртыларда 1:15 минутта тагын төнге намаз булачак. Һәм төнге намаз дип атала инде. Шул таравихның дәвамы дисәк тә була, анда теге исемен үзгәртүдән карап самаслык меняется. Шул беренче яртыдан 1:15 минуттан инде тагы төнге намаз укылачак, сәгать 2-гә хәтлек. Харам мәчетендә инде. Һәм безгә дә инде тырышырга кирәк, шунда кайтмыйча инде таравихны, төнге намазларны укып, тагын да хәерле инде шунда сахар кылып, иртәнге намазны шунда укып кайтсак, бу безгә инде хәерле булачак, шушы инде хадискә керәчәк без төнне торгызган кебек инде. Ләкин инде кем хәленнән килми инде, аңа рөхсәт ителә инде таравихтан да кайтып китергә инде, яки инде төнге намазны укыгач та инде. Әмма ләкин хадискәләр өчен Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям кем имам белән инде ястү намазын укыды, аннары инде шушы кыямул лейл таравих намазын, төнге намазны укыды, ул төне буе намаз укып чыккан шикелле әҗр савап ала диде бит үзенең сахих хадисендә. Менә монда бер нәрсәгә игътибар итәргә кирәк, имам белән тулысынча укып чыгу. Әгәр дә кеше таравихтан соң кайтып китә икән, инде витрны укымыйча имам белән, бу инде хадискәләкми. Хадискәләр өчен төнге намазны да укып, витрны укыганнан соң кайтып китәргә кирәк. Әгәр дә шушы хадискәләгеп төне буе инде намаз укыган, әҗр савапны аласы килсә инде. Чөнки таравихны укып кайтып, әле ул имам белән тулысынча укып бетергән дигән сүз түгел. Имам белән тулысынча укып бетерү, ул бөтен витрны да имам белән укылган булуы тиеш. Һәм менә шушы барлык изгелекләребездә без тагын да арттырырга тиешбез.
күбрәк дуалар кылу, күбрәк Аллаһны зикр итү, менә бу гыйбадәтнең төрләрен без тагын да арттырырга тиешбез, тагын да инде көчәйтергә тиешбез шушы тырышлыгыбызны. Садақалар бирде икән, садақаларны тагын да арттырырга тиешбез. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям юмарт иде, ләкин Рамазан аенда юмартлыгы тагын да арта, тагын да юмартрак була иде. Һәм нинди файдаларыбыз тагы бик мөһим. Гаиләләребезне дә шуңа өндәргә кирәк. Менә монда бит Айша радиллаһу анха нәрсәде? Шулай гаилә әһелләрендә уята иде, шушы төнне гыйбадәттә үткәрсеннәр өчен. Монда хатыннарын, балаларын, аларны да шулай үнде иде. Чөнки бит шушы төннәр бик фазилатлы төннәр, соңгы 10 көн. Хәерлелек, изге гамәлләр эшли торган. Ә без беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Бухари җыентыгында килә торган сахих хадисендә нәрсә диде? Ла ю'мину ахадукум хатта юхибба ли ахиhi ма юхиббу ли нафсиhi ди. Берегез дә иман китермәс ди, кардәшеңә теләгәнне үзеңә теләгәнчә хатлык. Менә бу изгелекне без үзебезгә телибез икән, без кардәшләребезгә теләргә тиешбез. Ә иң якын кардәшләребез ул шулай ук безнең хатыннар, балалар, шулай ук безнең кардәшләр. Без аларга да теләргә тиешбез шушы яхшылыкны, шушы изгелекне, төннәрен гыйбадәт кылуны. Һәм Аллаһ субханаһу тәгалә Тәхрим сүрәсенең 6-нчы аятында әйтте: "Я әйюһәлләзина аману қу анфусакум ва ахликум нара ва қудуха ан-насу вал хиджара алейһи малаикату гилазу шиддати." Я иман китергән бәндәләр ди, иң беренче үзегезне ди, аннан соң инде гаиләгезне ди, җәһәннәм утыннан саклагыз ди. Һәм шушы җәһәннәм утында ташлар, кешеләр булачаклар ди, һәм Аллаһның газабы бик каты ди. Менә монда әмер итә, иң беренче үзеңне ди, анфусакум ди, җәһәннәмнән сакла ди. Аннан соң инде гаиләңне ди. Менә бу җәһәннәмнән саклар өчен нишләргә кирәк? Күбрәк изгелекләр, күбрәк гыйбадәтләр кылырга кирәк. Һәм бигрәк тә шушындый Рамазанның фазилатлы булган соңгы 10 көнендә. Без гаиләбезне дә җәһәннәмнән сакларга кирәк. Чөнки күп вакытта кеше үзе гыйбадәт кыла, үзе тора, изгелекләр кыла, Куръан укый, дуа кыла, Аллаһны зикр итә, намазга йөри, намаз укый, әмма ләкин гаиләсен оныта. Анда хатыннары, балалары йоклап ята, аның исе китмәй. Әмма ләкин бит без нәрсә дидек? Үзеңә теләгән хәерлелекне син калганнарга да теләргә тиешсең. Аллаһ Тәгалә әйтә, үзегезне һәм гаиләгезне ди җәһәннәмдә саклады. Без аларны да этәргә тиешбез, өндәргә тиешбез, чөнки без алар өчен җаваплы. Без алар өчен Аллаһ каршында җавап тотабыз. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Бухари җыентыгында килә торган хадисендә нәрсә диде? Куллукум раин ва куллукум мас'улу ан ра'иятиһи ди. Һәр берегез көтүче ди, һәм үз көтүчелегегез өчен җавап бирәчәксез ди. والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته. Һәм иратты үзенең гаиләсе өчен дә җаваплы ди. У иратты шушы гаиләсенең көтүчесе ди, һәм инде шушы гаиләсе өчен җавап тотачак ди. Бигрәк тә менә иратлар, әти кешеләр инде бу хатыннары, балалары өчен җаваплы, без алар өчен җавап бирәчәкбез. Шуңа күрә аларның дин өлкәсендә без кайгыртырга тиешбез. Монда гомумән алганда Рамазанда гына түгел, гомумән тормышыбызда әти кеше карарга тиеш. Иң беренче хатыны 5 вакыт намазын вакытында укыймы? Рамазан аенда уразасын тотамы? Әгәр дә инде сәбәпләр булмаса инде, бүтән төрле. Аллаһны зикр итәме, Куръан укыймы, гыйлем аламы? Шулай ук балаларына укытыша, балаларын дөрес итеп тәрбиялиме? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям балаларын тәрбияләгәнчә, балалары шулай намазга өйрәнәме, изгелекләр кыламы, Куръан укый беләме, хәрефләр өйрәнәме? Менә бу бөтенесен кайгыртырга тиеш. Һәм шушы соңгы 10 көндә Рамазанның аның шушы кайгыруы тагын да күбрәк булырга тиеш. Менә монда булса да, әлхәмдүлиллаһ, телефоннар бар, шалтыратып хәлләрен белеп торырга тиеш. Анда намазыгызны укыдыгызмы, ураза тоттыгызмы, Аллаһны зикр итәсезме, Куръанны укыдыңмы, күпме укыдың, изгелекләр кыласызмы, мөмкинчелекләре булса, садакалар бирәсезме, ифтарлар кыласызмы дип. Һәр вакыт шулай итеп контрольдә тотырга кирәк гаиләбезне. Чөнки без алар өчен инде җавап бирәчәкбез. Һәм соңгы 10 көннең тагын ни фазилаты бар? Бүтән
көннәргә караганда иң фазилатлы соңгы 10 көннең бер төне бар. Ул нәрсә? Кадер киче. Кадер киче. Алла субхана ва тааля нәрсә ди? Шушы кадер кичендә ди, илаһи китап иң бийек, иң фазилатлы, җәннәткә илтә торган, һидаятны күрсәтә торган, ялганнан хаклыкны аера торган Куръани китап ингән төн. Һәм Духан сүрәсенең 3-нче аятында әйтә Алла субхана тааля: "Инна анзалнаху фи лейлатин мубаракah". Без шушы мөбарәк төндә ди иңдердек ди шушы Куръанны ди. Һәм менә шушы кадер кичә, кадер төне диек, шушы соңгы 10 көндә яшерелгән. Алла субхана ва тааля шушы төнне аерды шушы бик Куръани Кәрим белән. Һәм шушы кадер кичендә кылган гыйбадәтләр 1000 айга караганда да хәерлерәк. 1000 айны бүлсәк 83 елда 4 ай. Менә шушы төндә гыйбадәттә үткәрәсең икән, синең шушы төндә үткәргән гыйбадәтең 1000 айдан да 83 ел һәм 4 айдан да фазилатлырак, хәерлерәк була. Әгәр дә шушы кадер төненә ләгеп төне буе шушы төнне гыйбадәттә үткәрә аласың икән, мәсәлән, магрибка килдең намазга, шулай акшам намазы алдыннан килеп утырдың һәм гыйбадәт кыла башладың. Аллаһны зикр итәсең, Куръан укыйсың, дуа кыласың, шунасын ифтар кыласың инде, аннан соң инде намазын укыйсың, һәм әлхәмдүлилләһ шушындый изге җирләрдә аннары таваф кыласың ди мәсәлән, һәм анда тарауих укыйсың, тарауихтан соң тагы Куръан укыйсың, таваф кыласың мәсәлән, монда әлхәмдүлилләһ мөмкинчелек бар таваф кылырга безгә. Аннан соң инде тагы төнге намазга торасың, төнге намаздан соң сәхәр ашап аласың, тагы Аллаһны зикр итеп, аша гел гыйбадәттә үткәреп шушы кадер төненә ләгәсең икән, шушы төндә үткәргән гыйбадәтең 1000 айлардан да хәерлерәк булачак. Шушы 1000 айдан да фазилатлырак булачак. Коръан менә бу мөмкинчелекне безгә кулыбыздан ычкындырмаска кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә бит әле мондый мөмкинчелек бирәме, юкмы безгә? Уйлап кына кара, шушы гыйбадәтең 1000 ай, 83 ел, 4 ай шушы гыйбадәтне кылган кебек әҗер савап бирәчәк сиңа. Шуңа күрә менә бу фазилаты 1000 айдан да хәерлерәк менә бу төнне үткәрелсә гыйбадәттә. Шулай ук нәрсә? Бу төндә фәрештәләр төшә. Фәрештәләр төшеп, шушы Аллаһ Тәгалә кулларына, кешеләргә инде истигъфар кылалар. Рәхмәт телиләр. Алла субхана тааля шушы Кадр сүрәсенең 4-нче аятында әйтә: "Таназзалул малаикату ва руху фиха биизни раббихим мин кулли амр". Һәм Аллаһның әмере белән, Аллаһның рөхсәте белән инде шушы төндә ди фәрештәләр төшәләр ди. Аллаһның әмерен үтәп инде. Шулай ук шушы төн газаптан, җәһәннәмдән имин була торган, котыла торган көннәрнең берсе. Саламун хия хатта матла'ал фаҗр ди. Шушы кояш атканчы, иртәнге намаз кергәнче ди, салам ди, ягъни иминлек ди. Җәһәннәмнән имин була торган төн ди, әгәр дә без гыйбадәттә үткәрсәк инде. Шушы төндә Алла субхана ва тааля тулысынча бер сүрә иңдергән. Ул нәрсә? Кадр сүрәсе. Кадр киче сүрәсе, икенче төрле әйткәндә, тулысынча шушы төнгә багышлап Аллаһ Тәгалә тулы бер сүрә иңдергән безгә. Бу шулай күрсәтә шушы төннең инде фазилаты турында. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу шушы төнне инде Рамазанның соңгы 10 көнендә эзләргә кушты. Ул безнең Бухари җыентында килә торган хадистә тахарру лейлатул кадри фи 10 авахир мин Рамазан ди. Шушы кадр төнендә, кадр киче төнендә Рамазан аеның соңгы 10 көненнән эзләгез ди. Менә бу бер безгә күрсәткеч, ничек без аны эзләргә тиешбез. Икенче сыйфаты нәрсә ди? Шулай Бухари җыентында килә сахих хадисләрдән тахарру лейлатул кадри фи витр мин 10 авахир мин Рамазан ди. Рамазанның соңгы 10 көненнән так
көннәреннән эзләгез ди. Так көннәр бар бит безнең 21-е, 23-е, 25-е, 27-се, 29-ы. Бу көннәрнең кадер киче, кадер төне булуының ихтималы бик зур. Чөнки менә шушы хадислардан күренгәнчә инде шушы хадискә нигезләнеп кадер киче 90-ларда була. Ләкин инде без инде шушы тулысынча 10 көнне тырышырга тиешбез шушы изгелек кылырга. Һәм шулай фазилатын күрсәтә кадер кичен икенче бер хадис Бухари җентында килә торган хадис Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйткән: "Мен кама лейлатул кадр иманан ва ихтисабан ғафара лаху ма тaqaddama мин замби." Кемдә шушы кадер кичен инде иман белән Аллаһка ышанган рәвештә Аллаһ Тааладан аҗр савап өмет итеп, җәннәт өмет итеп кыямда үткәрә икән, намазда, гомумән гыйбадәттә дисәк тә була. Аллаһ Таала шушы көнгә булган барлык гынаһларын гафу итә. Әмма ләкин монда тагы искәрмә бар инде. Барлык гынаһларны гафу итсен өчен нишләргә кирәк? Тәүбә кылырга кирәк. Әгәр дә зур гынаһлар булса. Монда инде күрсәтә киче гынаһлар керә инде. Зур гынаһлар булса, тәүбә кылгач кына Аллаһ Таала барлык гынаһларны инде гафу итә. Һәм хикмәте нидә? Аллаһ Таала яшергән, билгеләмәгән, шушы кайсы көнне буласын, кеше шушы соңгы 10 көндә күбрәк гыйбадәттә үткәрсен өчен. Хикмәте ни өчен? Шушы төнне яшерүенең хикмәте кеше тагын да күбрәк Аллаһка якынайырга омтылсын өчен. Шушы ялкаулыгын җиңеп, гафиллектән уянып, шушы зур фазилатларга ия булсын өчен Аллаһ Таала яшергән. Шушы төннең инде кайсы төгәл генә көнен. Һәм тагын бер фазилаты шушы соңгы 10 көннең инде ул иктикафка керү. Иктикаф нәрсә дигән сүз? Ул бер урында яшәү дигән сүз. Иктикаф инде аның инде тулысынча теге мәгънәсе инде шариат терминологиясында инде мәчеттә гыйбадат өчен яшәү. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи шушы соңгы 10 көнне инде мәчеттә үткәрә торган булган. Ни өчен? Чөнки инде кеше мәчеттә була икән, ул бүтән төрле анда мәшәкатьләр белән инде мәшгуль булмый. Һәм шулай иманы өчен дә файдалы. Урамда йөри икән, ул чит хатыннарны күрә, күзе төшә, кешеләр белән сөйләшә, анда буш сүз сөйләргә мөмкин, анда гайбәткә дә кирип китәргә мөмкин. Анда һәм башка төрле теге аның гыйбадәттән комачаулый торган инде сәбәпләр бар. Әмма ләкин мәчеттә була икән ул, керә икән, ул тулысынча гыйбадәт белән генә мәшгуль. Ул Кур'ан укый, нәфил намазлар укый, Аллаһны зикр итә, дугалар кыла, тулысынча бөтен вакытын гыйбадәткә багышлый. Кур'ан мәчеттә булу соңгы көн. Бу иң фазилатлы, иң хәерле юлның берсе. Пәйгамбер саллаллаху алейһи гел шушы соңгы 10 көнен инде мәчеттә үткәрә торган булган. Һәм монда мәсьәлә бар. Монда инде бөтен мәчетләрдә керәме, яки инде шушы харам мәчетләре генә керәме? Чөнки бит кешеләр арасында әзрәк шик бар, чөнки безнең бит инде хадисебез бар. Тахави җыентыгында килә тора: "Ла ихтикафа илля фи масаҗид саласа" дигән. 3 мәчеттә генә иктикаф кылына дигән. 3 мәчеттән башка бер мәчеттә иктикаф кылмый торган хадис бар. Әмма ләкин галимнәр нәрсә диде? Бу хадисны аңлатканда бу күрсәтә ди әкмәл, ягъни иң хәерле, иң тулы иктикаф шушы 3 мәчеттә ди. Әмма ләкин моңа инде җәмәгать намазы укыла торган, җомга укыла торган барлык мәчетләрдә керә ди. Бу хадис инде хас итеп күрсәтми шушы 3 мәчетне генә инде. 3 мәчет инде нәрсә ул безнең? Иң беренче Харам Мәккә мәчете, икенчесе Пәйгамбер саллаллаху алейһи мәчете, һәм өченчесе Акса мәчете инде. Гомуми барлык мәчеттә керүенә нинди дәлил булып тора? Ул Бакара сүрәсенең 187-нче аяты нәрсә ди? Аллаһ субханаһу ва тааля: "Ва ла тубаширухунна ва антум акифуна фил масаҗид". Алар белән инде хатыннарыгыз белән инде якынлык кылмагыз ди, сез
мәчеттә иктикафта булган вакытта ди. Ягъни менә бу күрсәтә иктикафта булганда инде шул якынлык кылырга ярамаганлыгы турында инде хатыннар белән һәм инде моннан файда чыгардылар. Ва антум акифуна фил масаҗид. Һәм сез мәчеттә булган вакытта. Менә монда күрсәтә масаҗид мәчеттә. Мәчетләрдә инде күплек санда инде. Һәм галимнәр әйтте, менә монда барлык мәчеттә керә. Чөнки бит Аллаһ Тәгалә монда сызыкламаган шу 3 мәчеттә генә, барлык мәчетләрдә. Әгәр дә мәчеттә җәмәгать белән намаз укыла икән, җомга укыла икән, бу мәчеттә иктикаф кылырга ярый. Шикләнелми шушы харам мәчете һәм акса мәчете белән генә инде. Әмма ләкин һич шиксез инде әҗерлерәк, саваплырак, камиллерәк инде харам мәчетләрендә үткәрү, чөнки бер намаз 100 меңгә тиң. Һәм бигрәк тә таваф кылып була, шундый зур ибадат кылып була инде. Менә монда бер нәрсәгә игътибарны юнәлтергә кирәк. Күп кеше иктикафка дип керә дә мәчеткә, гыйбадат белән мәшгуль булмый, шул дуслары белән бергә керә дә, шулай ук ничек көннәрен үткәрәйек, шулай ук дәвам итә. Гел анда сөйләшәләр, мәзәк сөйлиләр, буш сөйлиләр, Аллаһны зикр итмиләр. Яки телефонда утыралар. Үзе генә керә, әмма ләкин буш вакыт булган саен телефонда, WhatsApp'та я сөйләшә, я видео карый анда, шайтып башны вакытын бушка үткәрә. Менә бу анда син өендә ятасыңмы, гостиницада ятасыңмы, моның берни аермасы юк. Иктикафның максаты ничек? Менә син барлык булган вакытыңны да гыйбадәттә үткәрү. Барлык вакытыңны да шуның белән аерылган. Ни өчен син мәчеткә керәсең? Менә бу дөнья мәшәгатьләре кылмаша уламасын өчен. Кешеләр белән сөйләшмәс өчен. Чит хатыннарга карамас өчен. Тегендә монда кибеткә йөрмәс өчен. Бары тик барлык вакытны Аллаһ Тәгаләгә багышлау, Аллаһның ризалыгын алу. Иктикафта булганда рөхсәт ителә, анда искәрмәләр бар, исключенияләр бар, кайват мәчеттән чыгырга ярый. Мәсәлән, бәдрәфкә чыгырга ярый, душка чыгырга ярый, юынып алырга. Шулай әгәр дә ашарга китерүче юк икән, ашарга алып керергә, чыгып керергә ярый. Шундый рөхсәт ителә. Әмма ләкин кибетләргә чыгуында кешеләр белән чыгышып, кешеләр белән сөйләшеп утыру бу иктикафны боза торган гамәлләр. Һәм шулай иктикафка керер алдыннан без акшам намазы алдыннан керергә тиешбез. Һәм ниятләргә тиешбез, күпме без керәбез. Тулысынча 10 көнгә керәбез икән, без ният кылабыз инде калбыбыз белән. Шу акшам намазыннан килеп утырабыз. Рамазан биткәнче иктикафка керәм дип ниятләргә тиешбез. Әгәр дә без бер көнгә генә керәбез икән, ниятләргә тиешбез шушы бер көнгә инде. Акшам намазыннан керәбез. Һәм инде акшам намазыннан соң чыгабыз. Яки бер төнгә генә керәбез икән, шулай ниятләргә тиешбез, акшам намазыннан керәбез. Һәм инде иртәнге намаздан соң инде иктикафтан чыгабыз дип biz ниятләргә тиешбез. Монда ният мәсьәләсе бик мөһим. Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте бит: "Иннамал аъмалу бинниятти", һәр бер эш ниятка карап бәяләнә ди. Монда да ният кылу бик мөһим. Һәм кылдык икән иктикаф кылырга дип, менә шушы гызур сәбәпле генә безгә чыгырга ярый мәчеттән. Әгәр дә инде шушы гызурсыз инде бер сәбәпсез чыгабыз икән, кибетләргә анда чырашуга, сөйләшергә кирәкмәгән бүтән эшләр белән безнең иктикафыбыз бозыла. Ләкин инде ашау, эчү, мәдрәфкә чыгу монсы инде рөхсәт ителә. Һәм монда инде аңларга кирәк, иктикафның инде төп максаты ул гыйбадат кылу. Телефонда утыруда түгел, сөйләшеп мәзәк сөйләүдә түгел, гайбәт сөйләүдә түгел, ул гыйбадат кылу. Шуның өчен Пәйгамбер саллаллаху алейһи инде аерым гына инде мәчеттә үткәрә торган булган. Тагын бер фазилатлы һәм аермалы көне бар, соңгы 10 көнне инде фазилат кенә дә түгел, ул безнең өстебездә фарыз булып тора инде. Шушы уразабызның кимчелекләрен инде каплар өчен, юыр өчен без фитр садакасы, закатул фитр, яки фитр закаты дип әйтәләр инде, бирергә тиешбез. Нәрсә соң ул фитр садакасы һәм аның хикмәте нидә? Иң беренче хикмәте
әйткәнемчә инде, ул безнең уразабызда булган кимчелекләрне нишләтү, чистарту, паклау. Чөнки ураза тотканда бит безнең кимчелекләр китә, шулаймы? Я буш сүз сөйлибез анда, я гайбәткә керәбез, я анда ярамаган нәрсәләргә карыйбыз. Шушы яки кешеләр белән талашабыз инде. Начар сүзләр әйтеп җибәрергә мөмкинбез. Шушындай барлык кимчелекләрне арыныр өчен безгә шушы фитр садакасын бирергә кирәк. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, Бухари Абу Дауд җыентыгында килә торган хәдисендә инде Ибн Аббастан килә инде, фарада Расулуллаһ саллаллаху алейхи ва саллям закат аль-фитр тухрат лис-сайм мин ал-лагъ ва рафас. Ибн Аббас тан килә торган хәдистә әйтә, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям фитр садакасын безгә фарыз кылды ди. Ни өчен ди? Шушы ураза тотучының уразасын чистартыр өчен ди. Менә бу буш сүзләрдән, бузык сүзләрдән нитер өчен, паклар өчен, чистартыр өчен ди. Һәм икенче хикмәте нәрсә? Шушы фақирләргә, мискиннәргә шушы көнне инде ашап, эчеп, бәйрәм итеп үткәрсеннәр өчен. Бәйрәм көнендә фақирләр дә шулай ашап, шатланып, күңелләрен күтәреп үткәрергә тиешләр. Һәм шуның өчен менә без ул кардәшләрне дә инде кайгыртабыз, күңелләренә шатлык салабыз, шушы аларга инде ризык биреп. Һәм менә бу фитр садакасы ул һәрбер мусульманга фарыз, ваҗиб булып тора. Зурма ул, кичкенәме ул, картма ул, яшьме ул, шу барлык мусульманнар алар шушы фитр садакасын бирергә тиешләр. Кемнәргә инде? Фақир мискиннәргә, мохтаҗларга. Әгәр дә шушыны инде бирмәсә, аның өстендә инде гынах булып, ул аның өстендә фарыз булып тора, шушы фитр садакасын бирү. Фитр садакасын кайчан бирергә тиешсең? Булай инде иң камиле, иң әҗерлесе, иң сөннәткә якыны ул Аид намазына барыр алдыннан. Аид намазына бара, шунда шушы фақир мискингә инде кертеп чыга. Бу иң хәерлесе инде. Әмма ләкин Ибн Умар радиллаһу анһу инде Бухари җыентыгында килә торган хәдистә әйтә, анна Наби саллаллаху алейхи ва саллям амара би закатил фитр кабла хуруҗ ан-нас иля ас-салати. Ибн Умар әйтә, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям кешеләргә әмер итә иде, шушы намазга чыгыр алдыннан инде закат фитр садакасын бирергә инде. Һәм шулай ук Ибн Умар безнең сөннәткә иң каты ябышкан сахабалардан берсе рөхсәт иткән, 2 яки 1 көн кала шулай ук чыгарырга ярый шушы фитр садакасын инде. Һәм алимнар инде шушы Ибн Умарның инде гамәленә таянып әйттеләр, әгәр дә кеше инде курка икән, өлгерәлмәммен, шушы гаит намазына барганда яки бер фақир тапмаммын, өйдә булмаска мөмкин дине, бирәлмәммен дип рөхсәт ителә, гаит алдыннан 2 яки 1 көн калгач инде фитр садакасын бирергә. Бу рөхсәт ителгән. Фитр садакасы инде бирелергә тиеш ризык белән инде. Бу иң хәерлесе, моны Пәйгамбер саллаллаху үз гомерендә һәр вакытта да ризык белән генә биргән. Һәм моны сахабалар да һәр вакытта ризык белән биргән инде. Ризык дигәндә монда шушы җирлектә кеше нәрсә ашый инде, шул бирелергә тиеш. Мәсәлән, дөге, гречка, анда русча әйтәм, ячмень, пшено, перловка, анда он, макарон, шушындай ризыклар бирелергә тиеш инде. Һәм күпме микъдарда бирелергә тиеш, бу
галимнәр әйтте, бер са. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу ничек бирергә кушты ди? Абдулла ибн Умар радиллаһу анһудан килә, шулай Бухари җыентында килә торган хадистә инде. Фарада Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям закат аль-фитр мин рамадан са'ан мин ат-тамр ау са'ан мин аш-ша'ир аля аль-абд вал-хур вал-закар вал-унса вас-сагир вал-кабир мин аль-муслимин дип. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям шушы Рамазан аының фитр садақасында фарыз итте ди, бер са. Ул килограммга күчергәндә инде анда галимнәр арасында хилаф, кемдер әйтте 2 килода 700, кемдер әйтте 2 килода 800. Һәм галимнәр шушы хилафтан чыгарырча әйттеләр, 3 кило бирсәк тә хәерлерәк булачак ди. Чөнки инде 3 кило инде эләгәч инде, чөнки анда 2 кило 800 яки 2 кило 700 булса да бәрбер синең әле артыграк запаста калай. Әгәр дә син инде үлчәп 2 кило 700, 2 кило анда 500 булса, син эләкмәскә мөмкин, һәм синнән бурыч төшмәскә мөмкин. Әмма ләкин 3 кило бирсәң, син бәрбер ул эләгәчәк шушы бер сакка инде. Күрәмнә биргәндә 3 килодан бирәбез икән, шушы ризыкларны инде без бәрбер эләгәбез. Шулай финник, хөрмә дибез инде, тәмер. Шулай бирәләбез инде. Шушы 3 кило микъдарыннан инде. Һәм менә монда инде иң мөһиме ким булырга тиеш түгел. Артык булса берни проблема да юк. Киресенчә инде әҗер савап кына булар. Менә бер кеше башына 3 кило шушы ризыктан без фитр садакасы чыгарырга тиешбез. Гаиләбездә инде бу бирәтә иракларга кагыла, алар җаваплы инде. Гаиләсендә мәсәлән аның хатыны 2 баласы бар икән, ул 4 кеше өчен инде фитр садакасы чыгарырга тиеш. 12 кило була инде, шулаймы? Монда инде төрләндереп чыгарса инде хәерлерәк инде. Чөнки бер кешегә инде бер төрле ризык булмасын өчен, төрле ризык булса хәерлерәк. Мәсәлән, 3 кило гречка бирәде, 3 кило төге, 3 кило он, 3 кило макарон мәсәлән. Яки аннар тагын балалары күбрәк икән, аңа өстенә 3 кило мәсәлән, финник 3 кило хөрмә бирәләр инде. Аңа өстә мине тагын мондый балаларына мәсәлән шушы фәкыйрь мискиннәр тагын да шатлансыннар, куансыннар өчен анда конфетлар, анда шоколадлар, соклар, сыйык майлар, башка төрле ризык бирүдән шулай ук гөнаһ юк, киресенчә инде хәерлегенә, әҗерлегенә гамәл була. Шуңа күрә инде бигрәк тә безнең җирлектә инде пакет ясап бирсәң, ул хәерлерәк инде. Без монда кемнәргә ничек бирәчәкбез инде? Монда инде әгәр дә без үзебез генә монда икән, без үзебез өчен инде монда чыгарырга тиешбез. Ираклар мәсәлән, шулай хатын-кызлар да керә инде. Чөнки закатул фитр кая ураза тоттың, шул җирлектә чыгарырга тиеш. Бу иң хәерлесе инде. Без монда инде сезгә аңлатырмын шушы кемнәргә ничек чыгарачакбыз инде. Әгәр дә инде безнең гаиләбез инде үз җирлегебездә калган инде, аларга хәерлек, аларга шунда чыгарырга инде. Монда ничек эшләп була, яки берәр кардәшләргә инде тәвкил кылып инде, шушы гаит алдыннан 1 яки 2 көн калганнан аларга яки акча күчереп, акча биреп, минем гаиләм исемнән дә шушы факирләргә итеп бирәле дип, шәйтсәк уполномочить итә алабыз инде. Әмма ләкин галимнәр рөхсәт итә, әгәр дә гаиләбез өчен аларга инде андый эш йөкләүдән авырлык тудырабыз икән, яки кешеләребез юк икән, анда кемне алып илтеп бирергә инде рөхсәт ителә галимнәр, без дә инде гаиләбез өчен монда чыгара алабыз инде. Бу рөхсәт ителгән. Әмма ләкин анда алар чыгарсалар инде, ул хәерлерәк инде, фазиләтлерәк, әҗерлерәк булачак инде. Кеше кая уразасын тотты, шунда фитр садакасы инде чыгарылу ул хәерлерәк. Әмма ләкин инде без монда гаиләбез анда мәсәлән Татарстанда, Рәсәйдә диек, анда алар чыгарса, тагын бер кабатлы инде хәерлерәк. Без чыгарабыз икән, үстебездән инде бурыч төшә инде. Безнең үстебездән шушы фитр садакасын инде үтәгән булабыз инде. Юк. Без монда уразаттык, без монда чыгарга тиешбез. Аңлатам ничек бирергә, кемгә бирергә, иншалла. Ансы шушы берничә көн якынайгач, бергә җыеп монда ираклар белән без бергә өләшербез иншалла. Монда инде күп вакытта дөге чыгарыла инде. Чөнки монда кеше дөге ашый, дөге ярата,
Монда да мохтаҗлар бар, һәм алар төгәп йөрсә инде бик каты шатланалар. Монда бик каты мохтаҗлар шулай ук бик күп. Аларны инде без иншалла иратлар белән бергә җыеп оештырабыз иншалла. Ансы инде проблема түгел. Һәм бу фитр садакасы хикмәтләреннән инде нәрсә дидек? Иң беренчесен әйтеп киттек. Шушы кимчелекләребездән инде чистарта, гафу итә гөнаһларыбызны, шушы фәкыйрьләргә инде шатлык кертә. Алар инде ризыксыз утырмый, ашыйлар, эчәләр, шатланалар. Шулай ук өченче хикмәт инде юмартлык сыйфаты белән. Чөнки бит инде кеше асылда саран, ул бердә бирәсе килми. Монда инде шундый күп нигә инде күп акчага дигән ризык алып инде шушы өләшә фәкыйрьләргә, бу шулай юмартлыкка өйрәтә безне. Шулай ук дүртенче хикмәте инде Аллаһ Тәгаләгә шөкер йөзе, рәхмәт әйтәбез, шушы гыйбадәтне инде тулысынча инде кылып үтәп чыктык. Һәм шушы шөкер йөзеннән инде без шушы закатны чыгарабыз. Ризык белән инде фәкыйрьләргә бирәбез. Шөкер итәбез бит кайбер кешеләр ураза аен тота алмадылар, авырту сәбәпләрендә һәм башка гызырлар аркасында Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелек бирде. Тулысынча шушы уразаны тотырга, шуның өчен инде рәхмәт әйтеп, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә инде рәхмәтләребезне белдереп, шушы закатны бирәбез инде. Һәм әйткәнемчә инде иң хәерлесе инде намазга чыгу алдыннан һәм рөхсәт ителә 1 яки 2 көн кала инде. Менә бу булды инде безнең шушы закат фитр садакасы буенча инде кайбер инде хөкемнәр инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде шушы соңгы 10 көннең инде кадерен белеп, күп итеп гыйбадәтләр кылып, һәр барчабызга да инде шушы кадер кичәсен инде гыйбадәттә үткәргән насыйп әйләсен инде. Кешебездән килсә инде булдыра алсак инде иктикафка керсәк инде, ким дигәндә инде шушы төннәрне булса да инде мәчеттә үткәргән насыйп әйләсен инде. Әйткәнемчә шушы ахшам намазыннан керергә кирәк. Ахшамнан соң киләбез икән, инде латта иктикафыбыз дөрес түгел. Безгә төнне иктикафта үткәрәсебез килә икән, ниятлибез икән инде иктикафны төнне иктикафта үткәрәбез дип искәртеп әйтәм. Ахшам намазына, магриб намазына хәтлек инде без мәчеттә булырга тиешбез. Аннан соң иртәнге намазына укыга чыгырга тиешбез. Шул вакытта гына без төнне иктикафта үткәргән булабыз. Иктикафны үткәрик гыйбадәттә. Телефоннар белән түгел, Кураннар тотып. Шулай үткәрсәк кенә Аллаһ Тәгалә бездән инде риза булачак инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә сабырлык бирсен, көч-куәт бирсен үзенә гыйбадәт кылуга. Һәм инде һәр барчабызга да инде Аллаһ Тәгалә кабул иткән, риза булган уразалар тотып, гыйбадәтләр кылып, шушы гыйбадәтләребез сәбәпле Аллаһның рәхмәте белән һәр барчабызга да инде фирдәүс җәннәтләренә кергән насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.